Biz туры эфирдә эшлибез. Иртәләрегез хәерле, көннәрегез матур үтсен дигән теләкләрдә калып тапшыруыбызны дәвам итәбез. Танылган татар композиторы Җәүдәт Фәйзи Татар филармониясының җитәкләгән вакытта әдәби музыкаль лекторий төзү хыялы белән янып йөри. Һәм 1945 елда әлеге хыял тормышка аша. Бүгенге көндә исә әдәби музыкаль лекторий Татар филармониясының иң өлкән коллективларыннан санала. Оешма алдында нинди максатлар тора? Аның бүгенге көне турында без лекторийның җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты Владимир Васильев белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Владимир Михайлович, исәнмесез? Хәерле иртә. Хәерле иртә, хәерле көн барыбызга да. Лекторий үз эченә берничә сәнгать түрен җыйган юнәлеш. Монда вокал, музыка, әдәби сүз. Һәм булар бер-берсе белән тыгыз элемтәдә булганда гына яхшы уңай нәтиҗәләргә ирешеп була дигән дип аңлыйм мин. Менә сез бу фикер белән килешәсез микән? Килешмичә булмый, чөнки безнең коллективыбыз инде менә 75 җыллыгын үткәреп, бу вакыт арасында чынлап та музыка белән, вокал белән, нәфис сүз белән тамашачыга җиткерә безнең композиторларыбызның, шагыйрьләребезнең әсәрләрен. Шуңа күрә инде бер-берсенә булышып, алар инде ачалар. Ачалар безнең тамашачыга дөньяның матурлыгын. Сез әлем җитәкче булып кына калмыйсыз, берничә проект авторда, менә матурлыгына Глинка Яхин иҗатына багышланган сезнең проектларыгыз бар, циклларыгыз. Үзегез кайсыларын аеруча уңышлы дип атар идегез? Чынлап та юбилей елыбызда безнең берничә проект ачылды. Берсе аның 100 романслар, Михаил Глинканың 100 романслары, аннары Рустам Яхинның 100 романслары. Без аларны инде 4 концерт арасында җырларга тырыштык. Әмма ләкин бөтенесендә җырлап әле өлгермәдек. Менә 18 майда безнең киләсе концертыбызда тагын Алла берсә тамашачыны көтеп калабыз. Аларның арасында кайсысы уңышлы дип әйтеп булмый, чөнки гел уңыш өчен генә тырышмыйбыз. Тамашачы ишетсен дип, җырлаучылар җырласыннар дип, дөньяда бу әсәрләр калсын дип тырышабыз. Шуңа күрә уңышлы дип һәрбер концертыбыз булсын дип тырышабыз. Тырышасыз. Биредә менә китаплар да бар. Сез бу китапларның авторы, бу инде шушы лекторийның тарихына багышланган. Чынлап та менә юбилейга каршы 1 ел жарым вакытны моңа багышлап язарга тырыштым. Мин генә түгел, бөтен артистларыбызга шалтыратып, сөйләшеп алар белән лекторийның тарихы буенча күп нәрсә кызык фикерләрне тупладыгыз биргәйме? Тарихын сөйләшергә, язарга тырыштык инде бу китапта. Филармонияның әдәби музыкаль лекторийның 75 җыллыгын тарихын менә бу китапта укып була. Мин сезгә чын күңелдән менә тапшырасым. Бүләк булсын. Сез дә безнең коллективның тарихын, безнең артистларыбызның тормышын, иҗатын белеп торыгыз. Рәхмәт, укырбыз. Сез лекторий белән республикабызның иң ерак нокталарына барып җитәргә тырышасыз. Менә моның файдасын нидән күрәсез? Ни өчен бу сезнең өчен мөһим? Безнең коллективыбыз 60 җиллардан башлап гастрольләргә чыга башлады дип әйтергә була. Чөнки моңа кадәр 45 җилдан 60 җилларга кадәр безнең артистларыбыз күбрәк Казанда җырлап җырдылар, чыгыш ясадылар.
Менә 60-нчы елларда, инде 70-нче елларда КАМАЗ төзи башлаганда нефтяникларга барып инде Әлмәткә, Нижнекамскига, менә шул шәһәрләрдә күбесе инде гастрольләр үтте. Шуннан бирле без инде Казанда гына түгел, республиканың иң җирак, иң ничек дип әйтергә була, зур шәһәрләрдә генә түгел, бәләкәй авылларда да чыгыш безнең артистларыбыз ясыйбыз да. Менә әле генә без җиңү көненә багышланган концертларыбыз белән гастрольләргә чыктык. Булдык Менделеевскида, Алабугада, Чаллыда, Зәйдә һәм Әлмәттә. Нишләп безнең өчен бу концертларыбыз мөһим? Чөнки безнең иҗатыбыз, композиторларыбызның, шагыйрьләребезнең иҗатыбызны чын тере тавышлар белән Казан тамашачы гына түгел, бөтен республиканың тамашачы ишетергә тиеш дип тырышабыз, уйлыйбыз. Матур эшегезне дәвам итегез. Бүгенге көнегезне, иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Тагын очрашырга насыйп булсын безгә. Исән булыгыз.